pişirgen ikmeğini de edem tügül et de aşamaz. Et aşamazsa sen aşarsın. Senin işi kıtırganlarga yarıyor. Kim kıtırgan bana misin? Kurmaganların bir kursatayım hele. Zakir, kireli! Kim edesің ол? Празат ағай Сәмбәт. Ол зор режиссер, нешкә күңелле, зыялы, интеллигент кеше иде. Ул тормыштагы һәрбер өлкәдә тирән белемле кеше иде. Шунда караңгы тыкрыкта менә күлмәгемне ертыгыз менә. Барам директорына да барам, секретарына да барам. Әйтәм башына да күрәм дә сөйлим. Бузылыкка төшәмез. Ни кылануың бу? Кәмсәрият үти. Празат абый педагог режиссер иде. Ул бер вакытта да артистны ирексезләмәде. Ул аңа тавышын күтәреп кычкырмады. Күңелеңдәгене аңламавым хәерлерәк, Клей. Күңелемдәгене аңладым. Ямсыз булсаң да акылсыз түгелсин. Юк, акылсыз мин. Юк. Клей ләззәт дигән сүз тибуны бик яхшы беләсең. Мин ләззәттән баш тартам, мин фәкать азатлыкка омтылам. Ул элегрәк бик көчле актер булган, режиссерлыгына хәтле. Шулай ук талантлы режиссер, рәссам, нәфис сүз остасы, юморга бай, шаяра, көлә иде. Шунда иттереп, мотор иттереп, мәҗлес уздырам дип йөргәндә харап. Борчылма, Сираҗетдин. Телетәреләр. Ахмак нәрсәләр. Кладовой ишеген ачып калдырганнар. Ана йөзәген ваталар. Минем күңелемдә комик рольләр уйнау теләге күңелемдә ята иде. Празат абый миңа яшь йөрәкләр, Фәтхи Бурнашның яшь йөрәкләр пьесасы буенча куелачак спектакльдә бай малае Галимҗанны бирде. Менә шунда беренче тапкыр мин комик роль башкардым һәм шулкадәр уңышлы чыкты. Менә шуннан минем комик рольләр галереясы дип әйтим инде төзелеп китте. Китәр идем мин хәзер моннан Фәрхинур. Каядыр еракка. Жылы жер эзләп. Бер бик яхшы кеше бар анда. Минем хәтеремдә калган аның белән соңгы очрашу. Бу 2000 елдан 2001 елга кергән көннәр иде. Һәм Празат абый аерылышканда, саулашканда урыннан торды да, "Эх, җегетләр, 21 гасырда яшисез иде бераз" дип әйтеп куйды. Һәм саубуллашып чыгып китте. Мин тәрәзәдән аның театрдан чыгып киткәнен карап тордым. Ул озын буйлы иде, бераз иелеп, ире адымнар белән салмак кына атлап өенә таба китеп бара. Әйтерсең лә дөньяның, тормышның авырлыкларын, мәшәкатьләрен җилкәсенә салган. Менә шул халәте, менә шул барышы минем күз алдымнан әле дә китми. Ул һаман да менә шул адымнар белән 21 гасыр буйлап бара да бара, төсле тоела миңа.